Менә монда шул тиклем истәлекле әйберләр бар. Сибайда Абрар агай Аргынбаев яшәне. Кумысы, думбрасы, йырсы, кобаялар иҗат итә торгайны. Һәм уның хәлифәте Хәдис апай. Хәдис апай минем якташым, Манишева. Ул Тунгавар башкорты. Шулар менә Магнитогорскка килеп 2004 елда Һавантуйды бидәнләр. Мин дә катнаштым. Ошо Һавантуйда башкорт моңын тыңлайбыз дип тирмәгә кешеләр киләләр. Ул теге Әбиелгә якын булган өчен генә түгел. Сит яктардан, Кустанай яктарыннан килгән башкортлар шунда тирмәгә килеп тыңлап утырдылар. Менә ошо фото. Аврора агайда юк, хәзер Хәдис апай да китеп барды. Мустай агай мине котлап тора 2001 елда 60 яшым менән. Менә без һәйкәл ачкайнык музейның алдында Мөхәммәд Сәлим Әмирбаевның 170 еллыгында. Уга тиклем әле һәйкәле юк иде музей алдында. Шунда менә Тимергали, минем каләмдәшем Мөхәммәд Сәлим Әмирбаев һәйкәле эргәһендә тора. Һәм менә улар хәзер Ибраһим авылының зиярәтендә бергә яталар. Мөхәммәд Сәлим Әмирбаевның ул ягында Тимергалигә урын калдырылган күп. Менә шундай. Тимергали Килмөхәммәтов шунда хәзер ян тынычлыгы тапты. Нәҗип агай Асанбаев, безнең драматургиябызның Кызыл Пашаһы, шул тиклем зур публицист, драматург, көчле әдип булды. Ул әрме хезмәтеннән һуң күпме хезмәт итеп әдәбиятыбызга килде. Әдәбияттың яугиры булып калды. Озак еллар 90 яшен үткәреп китеп барды. Монда менә минем якташым Зәйнулла Багышаев, берничә Созов Дәүләт Думаһында депутат булгайны, бер елда Өфөгә килде әйтә. Әле без бер мәртәбә Хәйбулла районы буйлап йөреп кайтайык дип мине чакырды. Уның машинаһында без киттек, Хәйбулла районының мәктәпләреннән йөрнеп, шунда шәҗәрәләрдә өйрәнеп йөрнек. Был менә фото Байгускар авылында, Байгускар авылының халык телендәге исеме Тиргәмеш дигән үздән алынган. Зәйнулла агай ошонда Багышаев үзен эзләне. Үзенең шәҗәрәһен эзләне, ләкин таба алмадык. Ул безнең үсәргән ыруыннан. Уның каравы, был мәктәптәге шәҗәрәләрнең күплегенә исе китте. Балаларды соратсалар һорай, һин кайда монда? Мин менә торам ди. Һин кайда? Һәр берсе балалар үзләренең шәҗәрәһендә шәҗәрәләр кайда торган урынын күрһәтәләр. Шуннан туганлыгын билдәләйләр бит инде. Без туган бер гаиләннән булган күп яшәйләр. Менә шул шәҗәрәнең әһәмияте шунда тагыла бер тапкыр без күрдек. Балалар үзләренең нинди ырудан чыккан, ата-бабалары кем, шуларды белеп үсәләр. Байгускар авылы балаларның үзенең кулы эшләп куйган шәҗәрәләр буенча иң көчле мәктәпләрнең бере икәнлегенә без тагыла инанып кайткайнык. Шуңа мин атаным инде менә бу китабымда Тамырлар һәм Олон дип. Монда тарих һәм монда бүгенге тарихы һәм бүгенгеһез киләсәгебез юк. Шуңа менә китаптың исеме шулай. Тамырлар һәм Олон.